Hayırlı kеш, sizden oğullar шығарылышын қарайсыз. Студияда Алина Хисматуллина, бүгінгі күннің түп темалары. Шәһәр урамнарында тойып йығылышыларға ЖЭКка түгел, сутқа барырға керек, оқша үшін. Қаршы алығыз қунақлар, бассейнарда фажиғадан соң текшерулер башланды. Салым қызметінің іші көбәйе, 1 ғинвардан иминләштерү һәм пенсия кертемнәрен исәпләү эше аларга күчә. Бызлауық білен күреш дәуам итәм, тик бар жердә дә түгел. Кешеләр һаманда йығыла, имгәнә. Әмма күпләр травма өчен компенсация бирелүен белми. Тоя торган урыннарның һәр кайсы өчен кемдер җаваплы бит. Мондый очракта нәрсә эшләргә? Хәбәрчебез белеште. Бу көннәрдә теләсә кайда таеп йығылырга була. Ишек алдында, урамда. Шалылылар тротуарлардагы быздан зарлана. Шугалак балалар өчен генә шатлык, ә өлкәннәр өчен бәлә. Шуңа да алар ЖЭКка шикаят белән мөрәҗәгать итә. Невозможно. Все обледенело, там есть лестница, существует она. Но она, конечно, ее занесло, там лед сплошной. Пенсионерлар арасында оста куллылар аз түгел. Анатолий Калашников әнә боз белән көрәшүнең үз ысулын уйлап тапкан. Аяк киеменә очлы кадаклар беркеткән. За 200 рублей мне приклеили. Миңа моны 200 сумга ябыштырып бирделәр. Җәмгысе 500 сумга төште. Аягыңны я бу сөягеңне сындырсаң күпме чыгым? Бу хакта беркем дә уйламый. Бу көннәрдә мәзәк күренешкә тап буласың. Урамның бер ягы быздан ялтырап тора, ә икенчесе чип-чиста. Чөнки территорияны төрле оешмалар чистарта. Челны строй ремонт идарә компаниясендә бу сорауга бик җавап бирәләр. Урам җыештыручылар эшкә иртәнге сәгать 4-тән чыга. Тропинки все, где ходят люди. Кешеләр йөри торган сукмакларга күпләп ком сибәбез, ә тротуарларга 2 сәгать сайын тозлы ком катнашмасы. Әмма шулай да кешеләр йығыла. Күпләр бызда имгәнгәнгә компенсация тиеш икәнен дә белми. Торада китеп бара. Встала, пошла дальше, что упал, подняли люди. Какие мои дети, если я упала. Я обычно жду, когда кто-то подходит и это помогает мне. Сфотографировать место. Не надо сразу покидать это место, а вызвать скорую помощь. Йығылган урыннан китеп барырга түгел. Тиз арада ашыгыч ярдәм чакырырга кирәк. Алар йығылу урынын теркәп куя. Шаһитлар булса тагын да яхшы. Хастаханәдән белешмә алыгыз. Анда тайгак урын, травманың вакыты һәм кешенең нинди дәрәҗәдә имгәнүе языла. Аннан соң бызлы территорияның кемгә караганлыгын ачыкларга һәм претензия язарга кирәк. Кире кагалар икән, кыю төстә судка мөрәҗәгать итәргә була. Шушы әйберләрне үтәгәндә онытмагыз, закон сезнең якта. Рим Әхмәтова, Луиза Сафуанова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Шаллада тора хезмәткәрләрен шартлатырга яныйлар. Соңгайда гына менә инде 2нче тапкыр 18нче ЖРУ ишегендә шундый эчтәлектәге язулар пәйда була. Ни өчен дисезме? Көз көне тупыл агачлар ботакларын кискәнгә. Первый обнаружил у нас сантехник, который, значит... Бу язуны иртән эшкә баручы сантехник күргән. Безгә кереп әйтте. Барып карадык та полиция чакырдык. Криминалистлар килеп фотога төшерделәр. Бездән сораштырып язып алдылар. Әлеге яңалык бөтен кешене аякка бастырды. Аеруча йортта яшәүчеләр борчылы. Ноябрь аенда калдырган беренче язуда гади янау булса, бусын укып Захид Ганиев өнсез калган. Пришел, посчитал, взрываем. Точно есть слова. Килдем укыдым, шартлатабыз дип язганнар. Тупылларны кискән өчен ЖРУ 18-не шартлатабыз. Кем эшләгән барысын да беләбез, диелгән язуда. Беренче тапкырында да бик каты әйткәннәр иде. Без монда 300 кеше яшибез. Шартлаткычны бит аны теләсә кайда куя алалар. Мисалга ком кисмәкләренә. Тупылларның ябалдашын чынлап та кискәннәр. Моны йортта яшәүчеләр үзләре үк сораган. Эчке эшләр идарәсендә әйтүләренчә, бу эш буенча тикшерү бара. Аннары барлык материаллар куркынычсызлык федераль хезмәтенә биреләчәк. Рим Әхмәтова, Луиза Сафуанова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Бассейнда батып үлгән бала буенча тоткарланучылар бар. Бу Афина ял үзәге хезмәткәрләре. Исегезгә төшерәбез, 19 ноябрьдә анда 5нче сыйныф укучысы Катя Чупрова батып үлде. Комплексның учредителе Наталья Мавренкова һәм администратор Олеся Шадрина кеше үлеменә китерүче хезмәт күрсәтү маддәсе буенча гаепләнделәр. Ул көнне Шадрина инструктор булмагач бассейнны ябык дип әйткән була. Мавренкова моны тыңламый, керем югалачак бит. Инструктор урынына бәлик булмаган егетне кертәләр. Өстәвенә 11 яшьлек кызларга йөзәргә әтиәннәреннән башка рөхсәт ителә. Бер юлы берничә кагыйдә бозылган. Шәһәр прокуратурасы бассейннарны тикшерә башлады. Тикшерүләр шәхси ял үзәкләрендә дә, спорт мәктәпләрендә дә үтә. Анда коткару җиһазлары, инструкторлар һәм медицина хезмәткәрләренең әзерлеге карала. Таләпләр үтәлмәгән өчен штрафлар каралган. Шәһәр бассейннары әлеге тикшерүләргә әзерме? Бу хакта хәбәрчебез. Бассейнда булган кыз баланың үлеме беркемне дә битараф калдырмады.
Шәһәр сәламәтләндерү учреждениеләрендә биргә килүчеләрнең куркынычсызлык мәсьәләсен тагын бер кат күтәрделәр. Мәсәлән, яңа Ашико фитнес-клубында өстәмә коткару җиһазларына заказ бирелде. Хезмәткәрләр кагыйдәләрне белүгә тикшерелде. 14 яшькә кадәрле балалар кече ванналарда гына су коена ала. Медицина белешмәсеннән тыш, әти-әниләрдән дә рөхсәтләр таләп ителүе искәртелде. После этой трагедии Бу фаҗигадан соң без шулай ук өстәмә җиһазларга заказ бирергә карар кылдык. Инструктор эшенә бары тик махсус белеме булган кешеләр генә алына. Алар бәхетсезлек очракларында югалып калмый һәм ярдәм итә ала. Дельфин спорт мәктәбендә коткару җиһазлары һәр вакыт җитәрлек булды. Әлеге спорт мәктәбенә караган Альбатрос бассейнына бүгенге көндә яңа җиһазлар кайтарыла. Башка мәгълүмат чаралары билгеләп үткәнчә, бу һич кенә дә Афинада булган фаҗига белән бәйле түгел. для укомплектования этого бассейна сплавсредствами было заказано, значит, специальные спас-жилеты, круги, шесты для того, чтобы инструктора могли ими пользоваться. Было все заказано, заявка подана 6 октября, зарегистрирована 12, и вот сейчас эта заявка, она вышла на торги. Үзләренең куркынычсызлыгы хакында бирдә килүчеләр дә онытмаска тиеш. Учреждениедә язылган аерым кагыйдәләрнең барысын да үтәргә кирәк. Балалар һәм өлкәннәр үз зоналарында гына кыйнарга тиеш. Запрещается у нас Бездә бортлардан сикерү тыела. Бер-береңә комачауламас өчен йөзү уң яклап кына булырга тиеш. Спорт мәктәпләрендә инструкторлар һәм медицина хезмәткәрләре булу мәҗбүри. Афина кебек релакс бассейннарда бу каралмаган. Шуңа күрә дә бәхетсезлек булган көнне 11 яшьлек Катина медперсонал түгелә ял итүчеләр коткарырга тырыша. Әгәр ул көнне медицина хезмәткәрләре булса һәм инструктор игътибарлырак булса, әгәр администратор кыз балаларны су кыйнарга кертмәгән булса, яисә ул көнне бассейн ябык булса, фаҗига булмый калыр иде. Лилия Закирова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Һәр бер пенсионерга 5000 сум. Владимир Путин указы белән ул бер тапкыр каралган. Акча киләсе елның гыйнварында пландагы индексация урынына биреләчәк. Шалада әлеге акчаны 144 мең кеше алырга тиеш, ул пенсия белән бергә килә. Әгәр дә пенсиясын өйдә алучы кеше ул айда өендә булмаса, аны киләсе айда бирәләр. Яңа елдан иминләштерү һәм пенсия акчалары белән эшләү салымчыларга тапшырыла. Димәк, оешма предприятиеләр кертемнәрне салым инспекциясенә түли һәм хисап тапшыра. Тикшерүләрне шулай ук алар үткәрәчәк. Тулырак алдагы сюжетта. Яңа тәртип 2017 елның 1 гыйнварыннан гамәлгә керә. Нәкъ шул вакыттан иминләштерү, пенсия кертемнәрен исәпләү һәм түләүне тикшерү салым хезмәтенә күчә. Скорее всего, это связано, наверное, с экономией и... Бу акчаны янга калдыру, әлеге эш чыгымнарны киметү һәм эшчеләрне кыскарту белән бәйле. Келесі елга эш бирүчеләр өчен мәҗбүри пенсия миниятен кертем тарифы 22% тәшкил итәчәк, медицина минияте 5%. Элек бер отчетны салым хезмәтенә, икенчесен пенсия фондына илтәсе иде. Хәзер исә бер урында гына хисап тотачаклар. Я думаю, ничего не изменится. Минем уйлавымча, бер нәрсә дә үзгәрмәячәк. Эш пенсия фондындагы шикелле үк электрон вариантта алып барылачак. Салым түләүчеләр өчен бу катлаулы нәрсә түгел. Хәзер эш бирүче пенсия фондына хезмәткәрләре һәм стаж буенча гына хисап бирәчәк. Физик затлар бу күчешкә хафаланмасын. Мәҗбүри социаль иминiyet хокукы тулаем саклана. Исегезгә төшерәбез, пенсия акчалары күләме турыдан-туры предприятиенең хезмәт хакы фондына бәйле. Хочу напомнить, что деньги, которые идут в пенсионный фонд. Искәртеп китәм, пенсия фондына күчә торган акча эшченең хезмәт хакыннан алынмый, алар оешма акчасыннан күчә. Исәп өчен уртача хезмәт хакы алынган. Бу гаделлек булсын өчен. Быел безнең шәһәрдә иминләштерү кертемнәре 13 миллиард сум булды. Еллык түләүләр 24, дефицит 11 миллиардны тәшкил итте. Пенсия фонды шәхси эшмәкәрләргә һәм оешмаларга яңа елны тыныч каршылар өчен бурычларны түләргә киңәш итә. Алина Хисматуллина, Юлия Шмакова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Экологиягә кагылган мәгълүматлар белән бүген барлык теләгән кешеләр таныша алды. Экология дәрәсендә ачык ишекләр көне узды. Әлегә бу укучылар белән студентларда гына кызыксыну уяткан. Һава, су чисталыгы ничек тикшерелә? Хәзер алар бу турыда белә инде. Экология идарәсенең лабораториясында барысы да җентекләп тикшерелә. Хәзерге вакытта белгечләр суның чисталык дәрәҗәсен өйрәнү белән мәшгуль. Шәһәрнең барлык сулыкларындагы суларны да тикшерәләр. Шул вакытта якын тирә районнардагы елга күлләрдән дә лабораториягә су китерелә. Зор хәбәрләре каян килә, белгечләр шунда бара. Күл елгаларда үлгән балыклар яисә табигатьне пычрата торган калдыкларның табылуы турында хәбәрләр беренче чиратта тикшерелә. Делаем наши пробы по 28 показателям.
Biz 22 күрсәткеч буенча нәтиҗәләр ясыйбыз. Хәзерге вакытта авыр металларның нормадан артуы күзәтелә. Булар тимер, бакыр, марганец. Безнең елгалар нигездә шулар белән пычранган. Аларның ул шулай ук табигый үзенчәлеге дә булырга мөмкин. Әлеге металлар кеше сәламәтлеге өчен куркыныч түгел, кыш көне бигрәк тә салкында су кыйнырга батырчылык итмәсләр. Җәй көне күрсәткечләр үзгәрә, пычрану дәрәҗәсе чиктән тыш артып китсә, экологлар чаң суга башлай. Сулыкларга табигатьне пычрата торган калдыклар агызучы предприятиеләргә баралар, тикшерәләр, штрафлар сугалар. Шулай ук һаваның чисталыгын да тикшерелә, туфрак һәм башкалар. Укучыларга һәм студентларга белгечләр асылда шулар хакында сөйләде. Наши образовательные процессы. Без мәктәпләргә генә түгел, балалар бакчаларына да барып, балаларны үзебезнең эшчәнлек белән таныштырабыз. Министр шундый күрсәтмә бирде. Быелдан башлап йөрегез, аңлатыгыз, үлчи торган җиһазларны, машиналарны күрсәтегез, балаларны предприятиеләргә, елга, күлләргә алып барыгыз, күрсеннәр, белсеннәр диде. Лабораториянең икенче катында белгечләр пробиркалар белән генә түгел, кәгазьләр тутыра. Буларны эшләре башка юнәлештәрәк. Әйтик, елга янындагы корылмаларны экологиягә кагылышлы кануннарны бузмыйча төзегәннәрме, барлык таләпләрдә үтәлгәнме, шуны тикшерәләр. Барып карыйлар, фотога төшерәләр, халыктан сораштыралар. Бүген студентлар белгечләргә үзләрен кызыксындырган барлык сорауларны да бирде. Мисал өчен шәһәрдән начар ис каян килә, сафтан чыккан батарейкаларны кая алып барып тапшырырга һәм башка сораулар яңгырады. Я слышала, что в Челнах построен завод по переработке еловых осадков. Хотелось бы поподробнее об этом узнать. Да, действительно, 25 октября в городе Набережные Челны состоялась пробная запуск линии по переработке улесодержащих отходов. Возможности иловых карт Челны водоканала, они уже переполнены, их 46, поэтому переработка, впоследствии уже отходы Челны водоканала будут наполнять эти иловые карты. Тиздән экологларга экскурсияләр оештыру гына түгел, актер һөнәрен дә үзләштерергә туры киләчәк. Чөнки чираттагы кунаклар балалар бакчасына йөрүче балалар. Балаларга алар буларның барысында театральләштерелгән тамаша рәвешендә аңлатачак. Райнур Әгъләметдинов, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исәнмин булыгыз.